Чиркли авылыннан килгән котлау хатлары аеруча яратып укыйм дуслар. Чөнки аларның һәммәсендә дә йөрәк төрләреннән чыккан сүзләр язылган. Менә инде бу дөньяга 65 ел гомер кичерүче үз якыннарын, сөекле әниләрен, яраткан әбиләрен, карт әбиләрен, милләттәшебез Сулейманова Асия Рызван кызын безнең тапшыру аркылы бүген улы Али, килене Мәрьям, улы Равил, килене Расимә, килене Рәмзия, аныклары Әлфия, тормыш иптәше Усман, Мәдинә, Нурсинә, тормыш иптәше Рөстәм, Гөлнур, Үмәр, Ислам, Динә, Камилә, аныкчалары Саид, Рамазан, кыдагылары Хава, Галия, Рауза, кыдасы Фәрид кытлылар. 1954 елның 7 ноябрендә гаиләдә беренче көтеп алынган чәчкәләре булып, безнең якыныбыз аваз сала. Анардан соң әле тагын 2 инесе һәм 4 сеңелләре туачак. Күркле балачак елларын бик тиз яшь үсмер вакыты аннары яшьлек алмаштыра. Пешеп җиткән алмадай чакта 17 яшендә әниебез Муса Айса улы Сулеймановка кияүгә чыгып, матур гаилә барлыкка китерәләр. Җылы ояда аларның без 3 уллары туабыз. 1979 елны алар Мордовия Республикасының Саранск шәһәренә күчеп китәләр. Әтиебез ул заман склад җитәкчесе булып хезмәт итә. 1983 елны язмыш җилләре яңадан зур Чиркли авылына алып кайталарны. Гомер уза бара. 1994 елны беренче улларын, 1995 елны икенчесен, 1999 елны төпчек улларында олы тормышка бастырып, әйләндерү бәхетенә дә ирешәләр. Әниебезнең 6 кыз оныгы, 3 малай оныгы һәм 2 оныкчасы бар инде. Барыбыз да аны үлеп яратабыз. Төп йортта кеше энебез Рәшид, тормыш иптәше Рәмзия белән әниебез янәшәсендә гомер иттеләр. Без өлкән улларының кайтканнарын алар барысы да бәйрәм сыман көтеп, табыннарны кырып, шат, ачык күңел белән каршыладылар. Кызганычка каршы, гомер агышы безнең төпчек энебезне бу дөньядан алып китте. Ул безнең өчен олы бер кайгы булды. Баласын югалткан анага билгеле бу дөньяда аеруча кыен. Ләкин аның йөрәгендә булган утны басар өчен без бала оныклары, оныкчалары ешрак кайтырга тырышабыз. Кадерле без, ихластан сине шундый матур юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, бары бәхеткә төренгән гомер телибез. Иманлы картлык кичереп, безнең белән бергәләп 100гә кадәр яшәре. Әниебезнең 65-е килеп, әкрен генә ишек шакыды. Шушы узган еллар арасында тормыш аны байтак сынады. Бик акыллы, матур гомер кичеп, 3 баласын туды дөньяга. Раббым, ни бары изгелеге өчен саулык, бәхет бирче анарга. Ул хөрмәткә лаек булган ана, яратуга лаек әби дә. Син исән сау булсаң, әнкәебез, бәхетле итәсең безне дә. Котлы булсын матур юбилеең, тәбрикләргә сине җыелдык. Әкрен генә иңнәреңнән кышып, янәшәңә килеп утырдык. Ал син бездән шушы тәбрик сүзен. Үпкәләткән булсак, гафу ит. Бала оныкларың янәшендә 100 яшенә кадәр барып җит. Кадерле Асия Рызвановна, бала оныкларыгыз сезне ихлас күңелдән хөрмәт итеп, яратып, бүләккә матур җыр сайлаганнар. Ул сезгә ошар дип өметләнәбез. Ürettik bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere bildin külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin anın rahmet. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret,
barısı için Enkeysin anın rəhmət Yaşadın gel bizinin için Uylarını da gel bala Senin kebek merhametli Olsa iyiydi her ana Şəştəliğe nasip sende Yuğala bütün hazret Barısı için Enkeysin anın rəhmət Enkeyler kızını İskender'e otururuz. Belki kaçkaç çaldıratırsız. Müşterici verseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede yaşasan idi şulay Uzun ömür bir seydi Bulkesin Xuday Şəştəliği nasip sende Yuğala bütün hasret Barısı için Enkeysin anın rəhmət Şəştəliği nasip sende Yuğala bütün hasret Barısı için Enkeysin anın rəhmət Barısı için Enkeysin anın rəhmət İsәнме Галия, сезнең тапшыруны без көн сайын яратып карыйбыз. Шундый матур эшегез өчен рәхмәт әйтеп, зур соралуыбызны да җиткерәбез. Зур Чиркли авылында гомер кичерүче яраткан апабыз Сулейманова Асия Рызван кызына 7 ноябрьдә 65 яшь тула. Аны бу матур гомер бәйрәме белән ихластан сиңелләре Рәйсә, Тәнзилә, Мәлүдә, энесе Али, хатыны Мәрьям белән, Мусаның хатыны Мәрьям, Рәшидә сеңелен, кызлары, барча гаиләләре белән котлыйбыз. Кадерле, яраткан апабыз, син бүген үзеңнең 65 яшьлек юбилееңне билгеләп үтәсең. Моңсу күзләргә яместәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә 65 ел элек дөньяга килеп, син барлык туганнарыңны да сөендергәнсең. Апабыз безнең беренче бала булып дөньяга туган. Без 5 сеңел, 2 эне булдык. Апабыз безнең бала чактан ук икенче әниебез төсле. Бүген дә син иң кадерле кешебез. Үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Улысына да, кешесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче. Шуңа күрә син безнең йөрәк түребездә иң кирәкле кешебез. Апабыз Муса җизнәбез белән бик яратышып кушылдылар. Бергә мәхәббәт эчендә 3 ир бала үстерделәр. Җил яңгыр тидермичә, яхшы тәрбия биреп, укытып, зур кешеләр ясадылар. Алия белән Равиле Самара шәһәренә күчеп киттеләр. Төпчекләре Рәшиде әтиянисен тәрбияләүче булды. Али уллары ипи пешерү комбинатын тотып, авыл халкына бик күп изгелекләр эшли. Алланың ярдәме белән 2 мәчет куйды. Равил улы мал табар. Кош оясында ни күрде, шуны эшледиләр. Шунлыктан апабыз үзе әтиянисен, кайнана-кайнатасын хөрмәтләгәнгә, үзе дә балаларыннан, киленнәреннән, аныкларыннан шуны күрә. Әтияниләрен балалары бик хөрмәтлиләр. Уш өстендә генә йөртәләр. Алланың рәхмәте яуган үзләренә. Әтияниләрен һәр ел хаҗ юлларына, санаторийларга җибәрәләр. Апайыбыз безнең бик күркәм, сабыр кеше. Авыл халкы да үзен бик яраталар һәм хөрмәт итәләр. Апабызга инде Раббым түземлек, сабырлык бирсен. Билгеле, дөньяда бары шатлыклы көннәр генә булмый, кайгы-хәсрәтләр дә килә. Ул башта әнисе Мусаны югалтты. Аннары хәләл җифетен, Муса җизнәбезне югалтты. Кайгыдан гына түзеп килгәндә, быел сеңелле Рәшидәсе авырап китеп вафат булды. Бер ай үтмәде, татлы баласы Рәшиде дә үлеп китте. Бу ел бик авыр булса да, апабыз Аллаһ Тәгалә үзеңә бик күп сабырлык, түземлек бирсен. Бу дөньяда бер кем бер тигез яшәми. Син
безнең өчен, балаларың, киленнәрең, оныкларың өчен яшәргә тиеш. Апабыз, карыйбыз да сиңа, сыкланабыз. Ни кадәрле синдә сабырлык, ни кадәрле синдә түземлек бар, торып-торып таңлар калырлык. Авыр булган бар гаиләбез өчен бу елыбыз үтеп китсәче. Раббым, алда барыбызны да ул бары шатлык кына көтсәче. Гомер бит ул буйлы-буйлы була, кара төсе була, аклары. Ни булса да, бары тыныч үтсен, Раббым безне көткән аллары. Бер карында ятып, сулыш алып, бу дөньяга аваз биргәнбез. Балачакта бергә көйгәнбез дә, кайгыларны уртак бүлгәнбез. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакны хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Аллаһа, бергә булыйк гомер буена. Кадерле Асия Рызвановна, матур юбилейгыз мөбарәк булсын, алдагы җырны бергәләп, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Туган көнең белән апам, диеп яздым күңел китабына. Кошлардан сырадым моңнар, сиңа диеп язган җырларыма. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган. Ашык йөзле минең апакаем, туганнарны туган итә торган. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган. Ашык йөзле минең апакаем, туганнарны туган итә торган. Гомер агышларын сизәм, туган көннәр килеп җиткәндә. Туганлыкның көчен тоям, бер-беребезне сагынып көткәндә. Туган көнең белән котлап, бәхет сиңа үзе килсен. Күңел җипләреңә тимә-тимә, шатлык куанычлар гына тезсен. Туган көнең белән котлап, бәхет сиңа үзе килсен. Күңел җипләреңә тимә-тимә, шатлык куанычлар гына тезсен. Туган көнең белән апам, котлыйм сине, котлыйм кадерлем. Җиһаннарга ишетерлек бу җырымда минең теләкләрем. Ходаемнан сиңа сырым, сәламәтлек, исәнлекләр. Бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак, кабул булыр безнең теләкләр. Ходай
senlikler bir bizge merhametli bulsak kabul bulur bizning tilaklar kabul bulur bizning tilaklar